الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تعظيم لنبيه بسم الله الرحمن الرحيم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا الحمد لله رب العالمين برشا alimlarına yurttan barkalıp şol alimlerle rahmet hartayım iliştirip duruşu Allah subhanahu wa ta'ala'ya şükürlerimiz hem fikirlerimiz bulsun hem de onun Resulü'nün kurgan ahlak misalı bulgan ustasımız Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat şeriflerimiz ilişseydi. Hürmetli cemaat. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Turmuş jеңіл нәрсе түгел. Turmuşның һәр шары безгә баскычны хәтерләтә. Төшәргә дә, күтәрелергә дә туры килә. Аллаһка шөкер, уңышка, дәрәҗәгә ирештек дип сөйнәсең, хәтта гырурланасың. Allah subhanahu wa ta'ala bu uңышны, дәрәҗәне кайдан бирә, ул кайдан килә. Allah Rabbimiz Kur'an'da emr bire, vasiyet kılar. Bismillahirrahmanirrahim. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ اِحْسَانًا Biz kişilerge ata-anasına iyilik gösterdiğini anlattık. Anası anı meşakkat bilen 9 ay kırgında yürüttü hem anı ağırlık bilen tuğdurdu. Anı yürüdüğü hem imşikten ayırıp 30 ay neticede ul bala yaşap kuvvetli şağına ilişkeş hem şundan son 40 yaşına jitkeş ya Rabbim mine hem ata-anama bergen sansız nimetine şükür etüğümünü sen razı bulgan izgi gameller işlevini mine kündür. Benim için benim üzümden soңғы nəsilimni izgilerden kıl, hiç şüphesiz men sine tövbe ettim hem men Müslümanlardanmın dedi. Qaraqız, tağın bir mesele. Sabit bin Malik isimli әнисінің бик яратқан bir сахаба болған. Ол ислам kabul etkeş, anası ona sen İslam'dan çıkmayışa тұрып, мен ашамайым, ішмейім, юынмайым деп шарт қойған нәзір еткен. Забит аңа атырақ етіп, сен телесен іште, мен исламнан шықмайым деп қырысырақ жауап қайтарған. Шунан соң Аллах субханаху ва тааля Луқман сүресінен аят индіре. Бисмиллахиррахманиррахим. وَإِنْ جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا Qarağız. Amma ul икәү, үзләре турында синең бернинди гыйлемең булмаган бутлар һәм гаҗиз нәрсәләрне күрә торып миңа ширк кылуым өчен сине кеше калсалар, аларга итәгать итмә. Амма дөньяда ул икәү белән дини һәм кешелек ягыннан яхшы күрелгән рәвештә бергә бул. Галимләр аңлатуынча ата-ананы рәнҗетә, күңеленә тия торган юл белән түгел, йомшаклык белән аларга хөрмәт кыласың, шул вакытта мөхтәрәм җәмәгать тыйнмасаң. Muhterem cemaat, elhamdülillah Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala ananın atağa karaganda ayrılıp turgan rol gösterip
үз аятта шулай дигән. Анасы аны зәгыйфлек өстенә зәгыйфлек белән йөрткән. Аны имеүдән айыру исә 2 ел ишендә. Миңа һәм ата-анама шөкер кыл, чөнки кайту миңа булачак, әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Карагыз. Аны кешегә ни өчен игелекле булырга кирәклегенә Аллаһ Тәгалә шушы аят аркылы анаң сине күтәргән, имезгән, җанын, җылыгын биргән шары 30 айга сузылды. Әни кешене шул дәрәҗәдә хөрмәтләргә, бөекләргә кирәклеген без иң беренче чиратта шул безнең изге китабыбыздан, Коръәннән һәм хәдисләрдән укып беләбез. Карагыз, җәннәт әниләрнең аяк астында дип әйтелгән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм исламда әни кешегә булган мөнәсәбәт ул үзе бер дәреслек, яшәү күрсәтмәсе. Буларны кичкенәдән аңлап, үзенә гомер бүләк иткән кешесен хөрмәтләп, олылап, әйткән изге нәсихәтләрен тыңлап үскән бала ялгыш юлга кереп китмәс. Чөнки ана кеше беркайчан да баласына начарлык теләми. Аны балам тауфиксыз булсын дип тәрбияләми. Үзе дә ислам нуры белән яшәгән ана баласына туры юлны, хидаятны күрсәтә алыр. Баларны аңлап үскән очракта итәгатьле, инсафлы шәхес булып җитәшер иншаллаһ. Әйе, бала әнисе алдында күпме генә тырышса да, аңа булган рәхмәтен әйтеп бетерә алмас. Bir yolu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına bir sahaba gelip, ya Resulullah, ya Allah'ın Resulü, benim anam kartaydı, ölüşe zihin yuvaldı, min anı üst kullarım bilen aşatam, ana su birem, ana tehret olarga yerden item, eniyimni arkamda kutarıp vereyim, min anın aldığında bulgan bir işini kutap bitirdim mi? Deyip sorağım. Mingə cavab etib Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunday cavab vergan ona. Yox, sen 100'den bir ölüşün də ötmədin. Ol sen güçsüz bolğanda seni qaradı, sen ölməsin üçün sənə xizmət etdi. Sen isə anın ölümün kütüb ana xizmət etəsin. Sen bir neçə ana bu işini tüləb bitirə almazsın. Əmmə sen igilikli əməl kılasın. Bunu devam ettir deyip etken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Qarağız. Allah'a şükür. Ama balanın enisi aldığında bu işi bulu bilen birlikten bizning enilerinin de sağlıklarımız aldığında bu işlerimiz bulganlığın unutmasına idi. Bula көңілі ақ қағаз кебек. Ул саф пак һәм гунахсыз жан иясе. Үсеп буйга җиткәч балаларыбызның нинди шәхес булып җитешүләре, ничек фикерләүләре безнең кичкенә вакытта аларга биргән тәрбиябездән, әйткән үгет нәсихәтләребездән тора. Бүген күпләребез бала тәрбияләүне ашату, ишетү, киендерү, дөньяви гыйлем бирү, төрле түгәрәкләргә йөртүгә генә кайтарып калдырганда, сабыйларыбызны югары ахлаклы, көчле, ихтиярлы итеп тәрбияләү мәсьәләсе икенче планга күчмәме икән. Мөхтәрәм җәмәгать, Лукман Хакимның әлегә гыйбрәсен китерүе дә юкка гына түгел. Ул балага кичкенәдән Аллаһ Тәгалә турында сөйләмәсәң, хаклыгыңны Аллаһ Тәгалә балаң турында сөйләп, зарланып үткәрерсең дип әйтә. Әйе, берәү дә баланы алдына утырып, кил мин сиңа тәрбиялыйм әле дип әйтми. Бу мөмкин дә түгел. Тик шуны онытмасак иде, балаларыбызга тәрбия бирү үзебездән башлана. Балалар безнең күзгеләребез кебек. Алар безне тәсвирлый. Без үзебезнең тормышыбыз бу дөньяга әйләнә тирәбезгә
ата-аналарыбызга, туганларыбызга, якынларыбызга, без белән балаларыбызга бу тормышны ничек алып барырга кирәк икәнлеген күрсәтәбез. Оясында ни күрсә, очканда шул булыр дигән кебек балаларыбызны олы тормыш юлына әзерләйбез. Алар үз чиратларында бу тәртипне үзләре төзегән ояларында кулланачак, иншаллах рахман. Мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Аятта ничек әйтелгән, 40 яшьтә кеше бераз фикерле башлый, уйлый башлый, һәм инде 40 яшенә җиткән кеше уйлап караса, бөтен ирешкән уңышын синең түгел. Әнинең рухият салган, әтинең юнәлешләргә биргәннең нәтиҗәсе икәнен аңлый. Аллаһ Тәгалә иншаллах рахман һәркайсыбызга да безнең шәхес булып формалашуыбызда олы хезмәт куйган әти-әниләребезгә игелек кылырга насыйп әйләсә иде. Кичкенәдән алып авыр вакытларыбызда безне тәрбияләгән, кеше иткән әти-әниләребезгә михрибанлы булса иде иншаллах. Аллаһ Раббыбыз безгә әти-әниләрнең кадерен белеп, балаларыбызның аналарының кадерен белеп, иншаллах киләчәктә безнең өчен дагада булып торган, бездән дә игелеклерәк, бездән дә артыграк сәҗдә әһле галимнәр була торган буыннар иншаллах рахман тәрбияләргә насыйп әйләсен. Амин. Мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин. Аллаһ Всевышнему, Аллах Раббул Изза. Тема уважения отцу, к матери. Очень важная тема в нашей религии, в исламе. И мы следуем аятам Корана и сунне пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, в этом вопросе. Первое, что хочется сказать, слова Всевышнего, суры Кахф. Всевышний Аллах Раббул Изза нам говорит, нас призывает. Он говорит: мы заповедовали человеку делать добро своим родителям. Матери тяжело носить его и рожать его, а беременность и кормление до отнятия его от груди продолжается 30 месяцев. Когда же он достигает зрелого возраста и достигает 40 лет, то говорит: «Робби, аузирни أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي». Господи, внуши мне благодарность за милость, которой Ты облагодетельствовал меня и моих родителей. И помоги мне совершать праведные деяния, которыми Ты доволен. Сделай для меня моих потомков праведниками. Я раскаиваюсь перед Тобой, воистину я один из мусульман. Вот шунды дуа, вот такой дуа, альхамдулилля, это дуа из Корана, это то, с чем мы должны обращаться к Создателю в своих молитвах, просить Всевышнего за себя и за своих родителей. Альхамдулилля. И покорность родителям, и благодарность — это основа ислама. И даже если против они, чтобы их сын или дочь были верующими, то мы все равно остаемся их детьми и должны проявлять любовь и заботу. Об этом говорится в следующей молитве Корана. Всевышний говорит: если они будут стараться и делать усилия, чтобы ты приобщил ко мне сотоварищей, о которых у тебя нет знаний, то не повинуйся им, но сопровождай их в этом мире по-доброму и следуй путем тех, кто обратился ко мне, говорит Всевышний Аллах Раббул Изза. То есть обратите внимание, даже если неверующие, Аллах призывает к доброму отношению, родителей нельзя обижать, и нужно призывать их благим словом и хорошим нравом, с терпением, альхамдулилля. Ведь Аллах Та'аля велит: благодари меня и своих родителей, ибо ко мне предстоит прибытие. И особое положение у наших мам. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям,
сказал, рай находится под ногами ваших матерей. Они вынашивают нас под своим сердцем, заботятся о нас, согревают нас своей любовью, учат нас и помогают нам на протяжении всей нашей жизни. В исламе отношение к матери само по себе урок и пример жизни. Ведь ребенок, воспитанный матерью-мусульманкой, с ее праведным отношением к сыну и дочери, с ее наставлениями и личным примером, никогда не встанет на плохую дорогу. А если и ошибется такой ребенок, то вспомнит слова матери и исправится. Потому как она никогда не пожелает своему чаду плохого и не научит скверному. И, конечно, сколько бы мы ни старались, наши долги перед родителями никогда не отдать. Но, как наставлял нас пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, мы до самого последнего вздоха должны проявлять заботу о них, ценить и уважать. А когда они покинут этот мир, делать за них благие дуа. Пусть Аллах Та'аля, иншаллах рахман, нам в этом поможет. Мухтарам джамарат, уважаемые братья, сестры, Аллах Всевышнему Аллаху. И в этот день, в день Джум'a, я хочу поблагодарить всех прихожан, всех мусульман, кто откликнулся на просьбу участвовать в уборке снега на территории мечети Иордан. На прошлой неделе, альхамдулилля, многие услышали наш призыв, и кто приобрел лопаты, кто лично участвовал в этой уборке. Пусть Аллах Та'аля воздаст вам за ваши благие дела. И вот вчера только вывезли 13 машин, 50-тонных грузовые машины с этим снегом с территории стоянок мечети. И этот снег тоже в плавильне расплавить организовал наш прихожанин тоже совершенно бесплатно. Услышал нашу просьбу о помощи. Милости, благословения Аллаха вам и вашим близким, мухтарам джамаат. Иншаллах рахман, если также желающие есть, могут принять участие в дальнейшей уборке снега. Снега еще много. И сегодня, и завтра, и в любой удобный для вас день чистка нужна в районе социальной столовой. Вот, альхамдулилля, кто придет, иншаллах, поможет, тому воздастся, иншаллах, в обоих мирах. Аллах Та'аля, иншаллах, рады болсын, ихлас көңілден болған изгі ғамалдарыңызды қабыл қылсын. Амин. ألا إن أحسن الكلام وأبدع النظام كلام الله الملك العزيز الأعلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام.